Исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар һәм студиябыз кунаклары. Матур итеп, елмаю өчен ак сәламәт тешләр кирәк. Инҗедә тезелеп киткән тешләр һәркемдә дә соклану уята. Тешләрне ничек сакларга соң? Бүген бездә башваткыч тапшыруында кунакта кешеләргә елмаю бүләк итүчеләр. Казан шәһәренең эксклюзив дент һәм городская стоматология шелтәренең теш табиблары, белгечләре. Хош киләсез уенчыларыбыз белән танышып, теш ясаучы техник Илназ Галимуллин. Теш табибы, хирург, пародонтолог, лазеролог Лилия Хафизова. Һәм теш табибы ортопед Айгиз Галиев. Исәннәрмесез? Хош киләсез тапшыруыбызга. Без сезнең белән бүген бергәләшеп 22 сорауга җавап табарга тиеш булабыз. Сорау миннән, җавап сездән. Сорауга җавапны беләсез икән, төймәгә басабыз. Кем беренче булып төймәгә баса, шул беренче булып җавап бирү хокукына ия була. Дөрес җавап биргән очракта ул балл эшли. Шушы сораулар арасында 2 баллык бер сорау була. Ул инде авыррак сорау. Аңа җавап биргән кешегә шундук 2 балл өстәләчәк. Әгәр дә сезнең арада җавап бирүче табылмаса, җанатарлар ярдәмгә килә аласыз. Дөрес җавап бирәсез икән, 1 балл эшлисез һәм ул баллны үзегез җанаткан уенчыга бүләк итә аласыз. Ә бездән башваткыч тапшыруыннан Гакил Сагыйровның "Шатланам мин җырлар булып калуыма" дип исемләнгән китабын ота алачаксыз. Ә тапшыру ахырында Татарстан Яңгы телерадио компаниясе әзерләгән бүләкләр көтә безнең уенчыларыбызны. Ә менә иң күп балл туплап супер уенда да катнашып, аны да җиңеп чыкса, Татарстан Яңгы телерадио компаниясенең төп бүләге автомобильне алып кайтып китәчәк. Әйдә, Аллага тапшырып башлыйк. Башланган эш биткән эш дия бит. Беренче сорау, өстән аска икенче сан, 3 хәрефтән торган сүз. Табышмак. Кичкенә генә кунаша, 32 кодача, алар кунакта. Беренче булып төймәгә басты безнең Лилия. Теш. Дөрес җавап. Теш, әлбәттә. Теш табибы, хирург, пародонтолог, дөрес әйтәмме? Лазеролог. Кем ул? Врач, стоматолог, аңкау авыруларын дәвалаучы. Лазеролог, лазер кулланып, операциялар ясыйсың, лазер кулланып, киста, фиброма, шундый авыруларны лазер белән кисеп алабыз. Балаларның теле астында була торган уздечкаларны да лазер белән кисәбез, балаларда да кулланырга була, зурлар, олыларда да кулланабыз лазерны. Кем булырга хыялланган идегез? Бәләкәйдән табиб буласым килгән иде, чөнки хәзер дә күз алдымда минем яшелгә буялып беткән курчакларым, зеленка кулланып, яшелгә буяп бетерәдем, курчакларны, аларны давалыйм дип, аннары тишеп бетерәдем, укол ясыйм дип, шул бәләкәйдән күңелемдә булып калган хыялым бүгенге көндә тормышка ашты. Хыял тормышка ашкан, егетләр, сездә теш табибы булырга хыялландыгыз. Әйе, теш табибы булырга хыялландым. Балачактан ук әнием укытучы, әтием төзүче. Абыйларым Татарстанның атказанган табиблары. Шуларга карап, мин дә теш кую бүлегенә керергә булдым. Укып чыктым да, менә эшкә керештем. Теш табибы ортопед. Дөрес. Ортопед ул менә Бер теш булган кешегә куеп бирә торган. Куеп бирә торган. Әйе, дөрес. Башта, димәк, Илназ ясый. Илназ ясап бирә. Аннан соң каптырып куеп бирәм. Куеп бирәсең. Әйе. Ә мин башта алам, мин хирург та, мин башта алам. Яхшы. Илназ, кем булырга хыялландың бала вакытта? Безнең гаиләдә әни ягыннан күбесенчә безнең укытучылар, әти ягыннан укытучылар. Әйе. Әни ягыннан күбесенчә медицина хезмәткәрләре. Мин баштан укытучылык ягына китмәкче идем. Кинәт кенә килеп чыкты, шулай теш технигы булып укырга кирдем. Укып бетереп эшли башладым да, эшлим. Әйе. Һәм Аллага шөкер, ярый әле шушы һөнәрне сайлаганмын дип. Амин, шулай Аллага шөкер. Яхшы, рәхмәт. Әйдәгез, дәвам итәбез. Сулдан уңга 5нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Теш авырулары арасында иң еш очрый торганы. Беренче булып төймәгә басты безнең Лилия һәм Кариес. Әлбәттә, кариес. Әйе. Кариес булмасын өчен нәрсәләр эшләргә кирәк?
Кариес булмасын өчен һәр хәлдә 6 айга бер тапкыр профилактик күренешкә килергә кирәк табибка. Көндәлек гигиена булырга тиеш. Ул 2 тапкыр тешне чистартырга иртән кич. Дөрес итеп сайланылган щетка, дөрес итеп сайланылган паста һәр хәлдә һәм дөрес ризык дип әйтик инде. Кишер, алма, сөт ризыкларын ашарга кирәк. Кахва, мәсәлән, тешләр өчен ул зарарлы дип әйтәләр, чәйен дә шулай дип баралар. Сәң нәрсәгә соң? Кахвада şeydə турыдан-туры ул зарар ясамый тешкә. Әмма мәсәлән күп итеп кахваны эчсәң, кахвадан калган йошкын тиз тешкә утыра. Һәм эмаль безнең тешнең өскә катламасы эмаль дип атала. Һәм эмальгә бик тиз таш җыела. Таш җыелгач һәр хәлдә гигиена да бозыла дигән сүз һәм кариеста булырга мөмкин. Менә теш щеткасын дөрес сайларга дигәннән, аны ничек сайларга? Аның бар бит йомшагы бар, уртача йомшак. Менә теш щеткасын сайларга теш табибы булыша инде. Теш авыруы бар, эмаль авыруы бар. Бар аңкау авыруы бар. Һәрберсенең үзенең индивидуаль сайланырга тиеш. Мәсәлән, аңкау авыру булганда һәр хәлдә каты щетка, каты щетиналы щетка ярамый кулланырга. Чөнки аңкау булай да каный, шешкән, авырта дигәндәй, шуңа күрә каты щетка белән сез тагын да бозырга мөмкин. Менә әйттегез бит әле, дөрес тукланырга кирәк дип бит ансы да менә бу ризыклар шулар рәтеннән кергән тешләр. Менә бу ризык натураль хәләл продуктлардан гына ясалган дип менә 100% әйтә алам. Бу торт түгелме соң? Баллы бер тешләр өчен. Ул натураль һәм хәләл. Балның да төрлесе бар. Монда ТНВ дип язылды. Минем күршемдә Гүзәл Гатаулина. Сәлам сиңа, Гүзәлем. Ул шундый тәмле ризыклар пешерә. Ул заказга да ясый. Туган көннәргә, туйларга аңа һәр вакыт заказлар бирәләр. Ул гел менә хәләл, натураль продуктлардан гына әзерли. Шуңа күрә аның ул пешергән ризыклар авызда эреп китә. Тешкә зыяны юк. Юк, тешкә зыяны юк. Рәхмәт. Бер бал әлеге күчтән әшешем сезгә. Бик зур рәхмәт. Кош телендәген зыяны юк тешкә. Тормыш иптәшем белән әнием сезгә күчтән әшетеп җибәрделәр. Пешереп, тормыш иптәшем монда утыра, биредә. Исәмсез. Рәхмәт. Зур рәхмәт, бер бал. Менә балыкның зыяны гына түгел, файдасы бар әле. Фосфор дигән микроэлемент керә кешегә. Шуңа күрә балык ашаган кеше тешләре сау, сәламәт була. Әллә үзең тоткан балык? Дөрес. Балыкны атып тотабыз. Менә бу балыклар Минзәлә районының Ык елгасыннан атып алынган балыклар. Димәк, су асты ау белән шөгыльләнәсез. Дөрес. Әйбәт, рәхмәт. Шулай бер бал. Дәвам итәбез. Өстән аска беренче сан 5 хәрефтән торган сүз кискеч һәм кечкенә урт тешләр арасындагы теш. Ничек? Казык. Казык, дөрес җавап. Әле шулай дип әйткән бар, теш сызлау, теш авырту, әйбит, ул йөрәккә бәргә мөмкин, ашказаны авыруларын китереп чыгарга сәбәпче булырга мөмкин дип. Дөресме ул? Дөрес. Чөнки тешнең үз корты бар, стрептокок диләр аны. Шуңа күрә теге тешнең авыру кеше үзеннән үзе барлыкка килә дип уйлый. Юк, үзеннән үзе барлыкка килмәй. Менә шул микроорганизм авыздан эш куышлыгына төшсә, шуңа күрә ашказанның авыртулары булырга мөмкин. Менә елына 2 мәртәбә табибка барып күренергә кирәк дип әйттегез бит әйме. Ничек итеп, менә кешедә бит бар курку дигән әйбер бар. Һаман теш табибларыннан куркабыз, күбесе курка инде. Бүген көндә бит инде һәр тешне ямау, тешне давалау ул авырта торган процесс түгел. Бик каты әгәрдә курка торган кеше булса, хәзерге көндә азотоседация дип атала инде ул, тынычландыра торган газ кулланылалар. Юк, ул җыклатмый. Җыклата торган ансы икенче ансында кулланалар. Бүгенге көндә Казанда клиникаларда кулланалар. Газ ул җыклатмый, ул тынычландыра торган газ. Менә киләсең
тышта бойбына, креслоға отырасың, үсте телевизор, нинди каналын қарайсың келе қоясың, яңалықмы, ТНВ каналын қарайсың келсе, музыка, кино қоясың, һәм бұрыныңа сенің маска киертіп қоялар. Шул маскада башта кислород қошалар, кислородқа, башта кислород сулайсың, кислородтан соң закись азоты деген азот закисі газы қошылар. Бұл газды исінерге былай ғана да келіп кетіп бола ма мәселен? Бола. Соның үшін міне болса Бола. тішлерін дауалам еше, шу газбен тынышланып кетірге. Бола. Неше минут сыларға керек индан? Ол, міне, сен тіш врачында не қадар отырасың, шул қадар сен аны сулайсың. Чүнки ол кидің дә салдың да түгіл, сен аны кидің, сен сулағандағына тәйсір ете. Сулаудан тоқтауға, аның тәйсірі біте. Шуңа күрә келе бізге, пациент келе, масканы киертәләр, сулый, газ белән тынычлана, шуннан соң гына укол ясыйлар. Кайбер кеше бит әле уколдан да курка. Бу газны кулланганда куркулык китә, куркулык бетә. Әллә ниләр бар икән, әйме? Рәхмәт. Давам итәбез. Сулдан унга 10-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз. Якынча 20 яшьләрдә чыга торган тешләр. Лилия? Акыл. Дөрес җавап. Акыл. Бір әбейге қойылма тішлер қойып бердім. Тулы қойылма тішлер. Тулы істі, тулы асты. Бір атнадан соң келе әбей. Бұлым нәрседір протез астында ауырта дейді. Теге протез аңқауына басқанда ақыл тіші кеселіп шыққан әбей. 90 яшінде. 90 яшінде? Ие, міне шындай уақиға болды менде. Ішлей башлағанға ашқан. Бұл ақыл тішін алдырырға керек деп әйтәләр әйме? Керек ме, керек түгілме? Табиб үзе қара үзе әйтә. Чөнки акыл теш ул иң соң чыга торган теш, һәм аңа урын калмый. Казнада урын калмый. Урын калмагач ул яда кәкре чыга, яда ул чыга алмый азаплый, яда ул башка тешләргә басым ясый һәм прикус дип әйтегендә прикусны боза. Шуның өчен акыл тешләрен күбесенчә алдырырга кушалар. Ул бүтән кешегә дә чыгамы акыл теше? Бүтін кіші ашықмай шыл ол. Шықмай? Бүтін кіші ашықмай ол, е. Аға. Сәбәбі бар ма? Ол нәсілден келемі? Нешек? Яйса бик соңғана шығырға мүмкін ме? 40 яшьләрдә шығамы ол? 40-50-дә? Шығырға мүмкін. Шығырға мүмкін. Мәсәлән, 40 яшькә хәтле 7-нче яда 6-нчы тешне алдырасыз икән, урын бушыйдагын, теге аркылы яткан акыл тешенә урын ачыла. Ул үзе рәхәтләнеп чыгып утыра. Дөрес чыкмый, ул кәкре чыга барыбер. Мә Илназ, мәсәлән, протез ясамыйдыр инде акыл тешләрен. Анысын ясамыйсың инде. Күбі шартта юк. Аңа ясамыйлар. Аңа карамастан, әгәрдә урт тешләре булмаса, барыбер куярга туры килә шулай. Илназ, син кайсы як егете? Чыгышым буенча Мамадыш районы Улыяз авылыннан булам. Шунда мәктәпне тәмамлаганнан соң Казанга укырга килдең? Казан медицина коллеҗатына укырга кирдем 2007 елны. 3 ел шунда укып, хәзер инде эшлим, Аллага шөкер. Яхшы, Лилия. Мин Саба кызы. Сабада якташлар, Сабада мәктәпне битергәч, Казан дәүләт медицина университетына укырга кирдем. Соңрак интернатура битердем, аннары ординатура битердем. Аннары инде фән белән кызыксынып китеп, диссертация яздым, кандидат эше диссертация яздым инде. Бүгенге көндә медицина коллеҗатында укытам. Яхшы. Мен Казан егете мәктәпне бетереп, медицина университетына укырга кирдем. Укып битергәч, интернатурага кирдем. Интернатурадан соң ординатурага кирдем. Аспирантурага хыял бар кирергә, ләкин хатынлы булдым. Хатыным кирде дә аспирантурага, гаиләдә 2 аспирант күп була дип, эшкә керештем инде менә. Мен нигәдер Минзәлә якларыннан дип уйлаган идем. Теге Минзәләдән килгәч, ылк буеннан тоткач, анда туганнар яши инде. Юк, анда бик тирән түгел, шуңа күрә шунда барабыз. Отарга. Махсус балык тотарга Казаннан Минзәләгә кадәр. Ие, дөрес. Менә чын балыкчылар күрдегезме? Ара мөһим түгел, чын балыкчыга. Яхшы. Казан егете саф татарча сөйләшә. Бу инде үзенә күрә бер рәхәт шундый кешеләрне күрү һәм шундый кешеләрне телевизордан күрсәтү менә. Менә шәһәр балае. Давам итәбез. Сулдан уңга 7-нче сан 3 хәрефтән генә торган сүз.
6 ай тулганда баланың нинди тешләре чыга башлый? Илназ? Süt dişleri çıkar. Дөрес җавап. Сөт тешләре. Балаларны теш табибына ничә тапкыр алып барырга кирәк? Şöyle bir toplar desentende. Һәм балаларның иң мөһиме менә нәрсә киңәш итәр идегез безнең караучы балалар. Әйтәләр бит инде күп конфет ашарга ярамый, елыйлар бит әле анда килгәч бит куркалар. Газ турында сөйләп үткән идем инде. Балалар давалаганда, балалар приемында бик кулайлы. 3 яшьтән балаларга кулланырга мөмкин шушы газны. Һәм кулланалар дагы. Балалар шуның өчен дә теш врачларының курыкмыйча үсәләр, чөнки алар авыртуны белмиләр, авыртуны сизмиләр, маска киертеп, ишетеп тешне шулай итеп давалыйлар бүген көндә. Сез инде балалар даваламыйсыз, әйме? Сез улар давалаучы Мин балаларныкы да, зурларныкы да. Балаларныкы да. Балаларны курыкмас өчен тагын нәрсәләр эшләр? Анда бит инде үзеңә дә артист булырга кирәк. Балалар да сөйлибез, әкиятләр сөйлибез. Хәзер бәләкәй генә кортыңны тотабыз, авызың аш, менә җыклата торганда русалабыз, кортның кыйрыгыннан тотабыз да, алып атабыз хәзер сиңа күрсәтәбез. Аннары тешне фейсы килә сиңа төнне, инде бүләк сиңа кирәк, уйладыңмы әле аны? Әниләр тыңлап тора инде артта бүләкнең бәясе күпмерәк булыр бикән дип. Егетләр, сез ничегрәк улларны давалыйсыз? Миңа құртсыз келелер инде, тішсіз келелер олар. Ауызында қазіргі вақытта ауызында бір тіші де болмаған кішіге 4-6 имплант қойып, шулық күніне ясалма тіш білен қайтарып бола. Міне шулай қоябыз біз тішіні қазір. Бу инде быраулап куеп, әйме ниләр? Тішсіз келе, тіш білен ките, шулық күніне. Давам итәбез. Өстән аска 3нче сан 3 хәрефтән торган сүз синонимы кирәк. 100. Синоним. Есть? Бит. Дөрес? Бит. Дөрес. Йөзең матур булса да, тешләрең ямсыз булса, нинди генә сөйкемле кеше булмасын, әйме? Ул аны инде сөйкемсез итә дә куя. Шулай. Тешләрне саклап калу өчен без инде әйттек, 2 тапкыр чистартырга кирәк көненә, бит. Теш щеткасын дөрес сайларга кирәк, теш табибына барырга кирәк. Yeşil şaşarga gerek. Яшел чәй ашарга кирәк. Кайнар чәй ярыймы? Менә без татарлар бит кайнар чәй яратабыз. Кап кайнар булырга тиеш инде ул. Кайнар чәй эчсәң ярый, әмма менә кайнардан соң суыкны, салкын чәйдән кайнарны алай ярамый. Ярамый. Алай шатнарга мөмкин имальның шатнатырга. Күбрәк әбиләр, бабайлар киләдер инде Илназ янына. Türlüsü var. Türlüsü var. Ну, күбесенчә әйткәндә шул әбиләр, бабайлар да бар. Анда аларның бармысың? Менә бу җире миңа бик ошап бетми әле, менә бу теше бик булмаган. Бар, андыйлар да бар, Нәрсә дип? Бу теш техниканы зәркәнче белән чагыштыралар, әйме? Шулай. Ювелир дип әйтәләр бит инде. Анда кемнәрдер бит әле нәрсәләрдер ябыштырып та йөриләр хәзер. Ул ярыймы ул? Зыянлымы ул, юкмы? Тешкә нәрсәдер ябыштыралар, ташлармы, ниләрме? Мин нәрсә дип аталган белмим. Ялтырый торган бер страза дип атала. Шул булган инде. Юк, зыянлы түгел. Ялтыр килеп, елмаюы тагында тагы да моторлы. Тагында моторрак инде. Яхшы, ярар. Протезларга куйламыз оңлай бер. Куялар. Куеп була. Әгәр дә кирәк булса, әгәр дә пациент сорый икән, куеп җибәрәбез. Давам итәбез алга таба. Өстән аска 4нче сан 5 хәрефтән торган сүз татлы. Ничек итеп әйтәбез татлыны? Балла. Ничек? Балла. Баллы. Алай итеп була. Тагын Тәмле. Тәмле дөрес җавап. Тәмле. Тәмле дигәндә инде безнең балаларыбыз, әйбәт. Конфет, баллы әйберләр, балаларга бит инде ансы да кирәк, ләкин ярамый дип тә әйтәбез. Алар инде барыбер кашып булса да тавып алып ашыйлар инде аны. Балаларыгыз бармы сезнең? Бар. Бар балалар, Аллага шөкер. Ничәү? Бер бала, кыз бала. Берәү. Икәү. Икәү. 2 егет. 2 малай, ярар. Конфет ашатасызмы? Булган. Ашатмыйм, урлап ашый. Кечкенәсе. Зурысы да урлап ашый. Конфет дигәннән мин бүген Татарстанның халык шагыйре Шәүхәт Галиевның «Ай тешен сызлавы» дигән бер шигырен әзерләп килдем. Айда. Ай тешем сызлавы, башымны быраулый,
Бүредән улыймын, мәшедән мараулыйм. Ут капкан шикелле, барам да барам мин. Тас томал тотам мин, дарулар кабам мин. Теш сызлый да сызлый, тыңгы юк кишертән. Бүтән конфетна ашамас идем. Яңакка симердем, гәүдәгә ябыктым. Хай тешем, вай тешем, сызлавы басылмый. Кирәкми, барысын да диңгезгә отсыннар. Заводны ватсыннар, кибетне япсыннар. Хай тешем, вай тешем, авызым ачылмый, күзләрем ябылмый, сызлавы басылмый. Чу, туқта, туқтағыз, сызлады да бітті. Ватмағыз заводны, япмағыз кибетне, берегіз конфетны. Evet. Bir bağlı әлгі шиғыр үшін. Рахмет. Давам етеміз. Солдан онға 6-шы сан 6 хәрефтен тұрған сөз. Ғарап сөзі тіш шистартқыш, тіш қозығыш. Таяқ енді бұл. Зубочистка. Әйе, аны Ғарапстаннан алып қайталар еме? Қол көтерушілер бар біздің жанатарлар арасында. Нешік екен сіздің жауабыңыз? Мисвек. Мисвек, дұрыс жауап. Һәм сізге китапны бүләк итәбез. Рәхмәт сезгә. Сіз бір бал эшләдегез. Балны кемгә бирәбез? Bir balını Lilinaga бирәбез. Үзебезнең табибызга. Яхшы, рәхмәт. Солдан оңға 11-ші сан 4 хәрефтән торган сүз. Кеше организмында теге яки бу күзәнәкләр тупланган урын. Нерв, Нервның менә жепсәсе, ганглий. так, Латынча. латынча Ганглий дип атала. нерв менә Күзәнәге, менә бәйлибез. дендриды, аксоны. Юк, татарча. Тыйын. Тыйын, дөрес, Илназ. Бу хәтле әйтүгә, моның хәтле вариант әйткән өчен Лилиягә дә бір бал бирәбез. Латинча да әйтте, русча да, татарча да. Афәрин. Менә шушы нерв түйене бит инде иң авыры шул нерв күзәнәкләрен тиеп киткәндә, менә тешне ямаганда, бүгенге көндә хәзер бүтән тешкә дә укол белән давалыйлармы? Әллә юкмы әле? Бармы шундый кешеләр, миңа кирәкми укол, мин түзәм. Бар андый кешеләр, түзә торган кешеләр бар. Уколсыз давалыйбыз. Балалар кабул иткәндә дә кайбер әниләр безне ишетмәгез, ясатмагыз дип әйтергә мөмкин. Кайбер кеше ничәптер бүгенге көндә һаман уколларны зыянлы дип уйлый. Ул уколлар инде ничә еллар элек өйрәнелгән, үзенең дозасын дөрес итеп ясаса, аның бернинди зыяны юк. Сезнең тешләрне кем давалый? Үз тешләремне хатынга гына бирәм даваларга. Илназ син? Эштәге опалар. Лилияны кем давалый? Мин дә эштә үземнең коллегаларга гына ышанам. Давам итәбез. Өстән аска 8-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Тагын ничек итеп әйтәбез икән? Стоматолог, теш врачы. Лилия? Дантист. Дөрес җавап. Дантист, француз һәм латин сүзеннән тора иде. Солдан оңга 12-нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Тешләр белән нинди әйбер ватарга ярамый? Каты. Әйе, каты, дөрес. Тагын ниләр эшләргә ярамый теш белән? Гомбага шашарга ярамый, теш белән ватырга ярамый, кул белән ватып ашарга кирәк. Гадәти күренеш тегүчеләрнең тешләрендә, алгы тешләрендә бәләкәй генә тишек ярык була дип әйтәйин, чөнки инә тотып торалар дагын, җипләрен тийнәгәнчә аннары шул инәне алалар. Көн сайын җәрәхәтләнә ималы. Ага. Каты
ярамый менә катын бутылкалар ашарга Сөяк кимерергә чикләүкләр, сөяк кимерергә ярамый. Кока-кола эчәргә ярамый. Менә. Чөнки кислотный некроз барлыкка килә, тешнең эмале бозыла. Менә иптәшләр, ярамый торган тыңлагыз, абый, апаларыгызны, балалар, сезгә әйтәм, тешләрне чистарту бар бит әле җеп белән. Дөрес кулланырга кирәк. Аның өчен теш табибы өйрәтергә тиеш аны, ничек дөрес итеп кулланырга. Теш арасы төрле була ул. Киң була да, кичкенә дә була. Шуңа күрә теге ул җипне нык кертәргә кирәк түгел. Ә кертең генә кертеп, артка шудырып барырга кирәк. Кире чыгарганда теш арасыннан чыгармаска, астан искә таба, алга таба гына тартып чыгарырга кирәк. Кирткәндә инде өстән аска. Өстән генә, дөрес. Тартып алганда булай тартып кына аласың. Яхшы, ярар. Менә әле теге каян белерин әле, каян ишеттерин, әйме? Хәзерге көндә җеп кенә түгел, хәзерге көндә бәләкәй ёршик дип әйтәләр инде аны. Алдагы тешләргә бер төрле ёршик, төсләр белән бүленгән алар. Чөнки алдагы тешләрнең арасы тыгызрак, шуңа күрә аларның бер төрле тыгызрак, бәләкәйрәк ёршиклар. Урт тешләренә икенче төрле, агыл тешенә икенче төрле. Ирригатор аппаратлары бар. Су сиптереп, теш арасын чистатасың. Алар белән. Махсус шундый җайланма инде, өйдә алып куясың да, шуның белән димәк, һәм су сиптерә алаймы? Су сиптереп, давление белән су сиптереп, теш арасын чистатып, калган ашау кисәкләрен чыгарырга. Ирригаторны һәрбер кешегә кулланырга ярамый, аның да үзенчәлеге бар. Аңка авырулары булган кешеләргә ирригатор ярамый кулланырга. Чөнки аңка шишкән, каный, әгәр дә ирригатор ул бит басым белән эшли, кат итеп басым белән җибәреп, аңкауны күбесенчә җыртып җибәрергә була. Җыртып канатып тагын да җәрәхәтләндерергә. Рәхмәт киңәшләрегезгә. Яртысын шишәргә өлгердек. Кем күпме бал туплады икән? Илназ Галимуллин белән Айгиз Галиевның 4 бал, Лилия Хафизова 8 бал алган. Һәм дәвам итәбез. Солдан оңга 14-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Петр беренче заманында тешләрне нәрсә белән чистартканнар? Кырым түгелме? Корым түгел, Күмәр. күмер түгел. Шуның агы бар бит, Акбор. Дөрес, Акбур. Дөрес җавап. Хәзер бит бар, бигрәк тә артистларны карыйбыз, татар эстрадасында да бар андый кешеләр. Аппак теш белән йөриләр инде. Ул табигый түгел инде. Нәрсә ул? Ул венеры дип атала. Бөтен аппак теш куелма теш ул. Агартмасалар үз тешләрен, бөтен аппак тешләр куелма тешләр. Бу үзеңнең булган тешеңә тагын нәрсәдер кияс. Башта кырып, әз генә кырып, өстеннән шундый кабык киертеп куялар. Аппак инҗе кебек сип, шулай балкып тора торган кабык инде. Аны клейгә утырталар, махсус клейгә утырталар, теш клейне утырталар. Ул үзеңнең тешләреңә зыянлыдыр бит инде. Зыянлы шул. Шуңа күрә тешне кырмасагыз күбрәк кашадылар. Чистартырга, тешне чистарту бар бит әле, пискаструй белән нәрсә белән чистарталар? Ну шуның шәй бер инде. Төрле бар, төрле пискаструй белән дә кулланабыз, ультразвук белән дә кулланабыз. Ансын прием вакытында инде доктор үзе әйтә кайсысы сездә менә мәсәлән таш булса, ультразвуксыз пискаструй белән генә ташны алып булмый. Налет булса менә кахвә, налет, сигарета һәм башка налетлар, аларны пискаструйсыз алып булмый. Шуңа күрә һәрберсенең үзенчәлеге бар, һәрберсенең үзенең методы бар. Әле бит анда зыянлы диләр. Пародонтолог буларак әйтер идем, ул профессионал чисткалар, алар зыянлы түгел. Зыянлы әгәр дә сез ташыгызны 5 ел, 6 ел, 7 ел чистартмыйча йөрсәгез, менә шул зыянны 6 елга, 7 елга бер киләләр дә чистартырга тешне, ташны алдырга. Ташны алдыргач, мәсәлән, 6 ел буе таш белән йөрсә кеше, ул таш кат итеп баса аңкауга. Аңкау ул йомшак, ул утыра. Һәм тешнең тамыры әкренләп ачыла башлый. Һәр хәлдә ташны алгач, 5-6 елга бер чистарткач инде ташны алгач, тешнең тамыры шуңа күрә ачыла да теш сизә башлый. Һәм кеше уйлый,
Менә чистарттылар, чистартканда иманны салдырдылар, алдылар минем. Шуңа күрә минем тешем сизә башлады, суыкка йөгерә, кайнарга йөгерә, мин башка чистартмыйм дип тагын бер 5-6 ел килмиләр алар. Тагын 5-6 елдан килгәч, аласың ташын, тагын да күбрәк киткән була инде аңкау, тамыры чыга. Аннары Илназга баралар. Аннары башта миңа киләләр алдырга. Калганын, селкинеп торганын, селкинмәгәнен. Аннары инде Илназга баралар. Илназ әйтте. Килдеңме? 6 ел. Йөрмәдеңме дип. Дәвам итәбез алга таба. Өстән аска 16-нчы сан, 5 хәрефтән торган сүз. Балаларда сөяк авыруы. Лилия беренче. Рахит. Әйе, дөрес. Рахит. Д витамины җитмәгәнлектән әйбет килеп чыга диләр. Буш вакытларыгызда ниләр белән шөгыльләнәсез? Бармы яраткан шөгыльләрегез? Мин сәяхәт итәргә яратам. Төрле илләрдә булырга яратам. Башка илләрнең культурасын өйрәнергә яратам. Мәсәлән, соңгы тапкыр булган ил? Испания дип әйтик инде. Испаниядән Чехия аша кайттык Казанга. 2 илне сразу, 2 илне алып. Чехиядә күбрәк ашады, Испанияга караганда. Ярар, сәяхәт итү. Иҗат ягыннан бәлки ниндидер яраткан шөгыльләр. Электән катнашадыр инде, хәзер әзрәк катнашам. Бүгенге көндә менә кыз белән җыр әзерләп килдек. Менә бит, менә бит. Әйдәгез. Тормыш яме, яшел тәме балаларда икән бит. Бәхет шатлыгыбыз булып, балам тизрәк үсеп җит. Җаны җылына тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәүдә акчасыннан, Ходай биргән җимешен. Җаны җылына тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәүдә акчасынан, Ходай биргән җимешен. Куаныч һәм шатлыгыбыз барыбыз эчендә син. Үзең шаян, үзең үткер зирәк булып үсәсең. Җаны җылына тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәүдә акчасыннан, Ходай биргән җимешен. Җаны җылына тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәүдә акчасыннан, Ходай биргән җимешен. Сөю сәүдә акчасыннан, Ходай биргән җимешен. Әлеге җыр өчен зур рәхмәт һәм 1 балл алып килә әлеге җыр сезгә. Җанатарларыбыз белән таныштырып китегез әле. Айгиз, кемнәр җаната синең өчен? Бүген минем реклама бүлегеннән кызлар, егетләр килде. Сәламнәр. Лилия? Минем иң баш җанатар минем кызым. Җыр-җырлап Әйе. бергә әле. Башкалары минем коллегалар, минем хезмәттәшләрем һәм дусларым һәм якыннарым. Якташларын да күрәм мин монда. Сәлам. Якташлар да ие. Әйе. Һәм Илназ. Минем тормыш иптәшем һәм коллегалар. Рәхмәт килгәнегез өчен. Молодцы. Без дәвам итәбез. Сулдан оңга 20-нче сан, 6 хәрефтән торган сүз. Беренче теш щеткасы кайсы илдә уйлап табылган? Лилия? Египет иде ул. Но монда туры килми. Юк, Египет түгел икән. Италия. Кайда? Италия түгел. Италия түгел. Англия. Нәкъ шулай, Англия. Дөрес. Англиядә уйлап табыла, аның тоткасы сөяктән, кыллары кабан юныннан эшләнгән булган икән. Тешне дә дөрес чистарта белергә кирәк бит әлеме? Ничек итеп чистартырга кирәк дөрес итеп? Өстән аска шулай итеп чистартырга кирәкме әле? Былайга ярамый. Былайга ярамый аңкау авырулары булган кешеләргә. Аңкау авырулары булмаса ярый. Ярый.
Қойылма тішлеріне нешік шиз тартсағыз да бола. Шоңа көре шиз тартығыз ғана. Салып шиз тартсаң да, салмайша шиз тартсаң да бола. Жоқ, салып шиз тартырға керек. Қойылма тішлеріне қолда, қалған тішлеріне ауызда шиз тартырға керек. Қойылма тішлер дегенде бір мәзәк еске түсті. Әби белән баба йокларга яталар бит. 10 минут, 15 минут уза әби йоклыйгын алмыйны. Һаман бір гана төртә бу. Нәрсә булды инде карчык? Каралы картым, хәтерлисеңме син яшь вакытта бит йоклар алдында минем битемнән пәпитә торган идең ди. Бабай ничәсен бырлада әбинең битеннән пәпитә бала, ярар 10 минут, 15 минут әби йоклыйгын алмыйны. Һаман бір гана тагын төртә. Боела нәрсә инде карчык? Каралы картым, хәтерлисеңме яшь вакытта син минем битемнән пәпиткәннән соң колак шитеннән тешләп куя торган идең? Бабай турып китә. Әби инде ярар инде картым булай гына әйттем, әйдә үпкәләмә, булды башка бер чөм яттык дигәч, токта карчык. Стаканга салган тешләремне алып киләм әле дип әйтте. Мәхәббәтегез шундый булсын, киртәләр шырамасын. Чираттагы сорау, стенасқа 15-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Теш уясы, теш төбе, Лилия. Қазна. Әйе, дөрес, казна. Менә бит инде ул ясалма тешләрне бит казнага куялар, әйме? Аны беренче тапкыр киертеп карарга кирәк. Күз белән күреп, җәрәхәтен билгеләп, шуннан соң гына карандаш белән сызып, шуннан соң гына авызына каптырып кидереп, карандаш тагы кала протезында шулай гына алып биреп җибәрәбез. Беренче эш көнегезне хәтерлисезме? Хәтерлибез. Эш көне түгел, практика вакыты. Укыганда инде баймы? Медицина институтында практика 3-нче курста башлана. Терапия буенча башланды безнең беренче практика, терапия ул тешне давалыйсың. Һәрберебезгә безгә әйттеләр, үзегез белән алып килегез дусларыгызны, туганнарыгызны, чөнки студентларга, практикантларга бер кешедә чит кеше утырмаячак дип. Шуннан мин берсенә әйтеп карадым, икенчесенә әйтеп карадым, куркалар, барсы да Айгөл ризалашты. Минем дус кызым Галимуллина Савадан, хәзерге көндә Әлмәттә яши. Айгөл, сиңа сәлам. Пломбасы бүгенге көндә һаманда тора. Хәзердә исемдә Имальдагы кариес иде. Бәләкәй генә тишек менә башланып килә торган гына кариес. Ә без ул вакытта шу хәтле куркадыр, тешнең нервысы ачыла дип куркадыр. Теге безне утыртып куйдылар. Һәрберебезне инде кемнең үзенең пациенты бар, Айгөлне утырттым, үзем утырам. Әзгенә теге без итәмдәген укытучыны чакырам. Нервысы ачылмадымы, карагыз әле. Әле монда нервыга хәтле дей. Тагын әзгенә без итәмдә тагы чакырам, туйдырып бетердем. Шул ул поверхностный кариес булып чыкты инде. Әле анда нервыга хәтле анда әле эшлисе иде. Шул пломбаны куйдым менә ул 3-нче курста, ул 2000 ел иде. Менә әле бер көнне генә сораштым Айгөлдән, һаман да тора пломбасы. Менә. Һаман да тора дип. Егетләр, әйе сөйләгез әле беренче көн. Минем дә бер практикадан бер кызык вакыйга булды. Шулай практикага килдем, теш кую бүлегенең бүлек мөдирине эләктем, җитәкче булып шул булды. Бер көнне шул бүлек мөдире менә Илнас кебек егетне чакыра да, син нарядка карадыңмы ди. Карадым. Протезны нигә айса алтыннан кыйдың ди. Менә хәзер үзең аңлат инде пациентка, күпме аның кассага түлисе бар икәнен ди. Менә шулай булды. Кассага барып җит алдымы ул? Юк инде, бүтән металлдан кыйды. Алтын протезлар бик кыйбат алар. Давам итәбез алга таба. Сулдан уңга 17-нче сан, 3 кенә хәрефтән торган сүз. Теш тамырларын каплый торган мускуллы тукыма. Урт түгел микән? Нәкъ шулай. Урт, дөрес. Брекетлар куясызмы? Брекетлар ул балачакта теш төзәтә торган бүтән специальный, бүтән табиб. Ортодонт дигән. Ортодонт диләр аны. Балаларга гына түгел, хәзер зурларга да куялар. Брекет системаны, чөнки зур кешеләрдәген матур, тигез, туры тешләр ясыйсылар килә. Элек вакытта, мәсәлән, брекет дигән система булмаган бездә, ул Америкадан соңрак кына килгән. Элек бит инде теге салынмалы пластинкалар гына булган. Ул салынмалы пластинканы баласа теләсә кие, теләмәсә ул аны сала да яшереп куя шкафка. Битте шуның белән. Прикус шул килеш тешләр кәкере кала. Брекет система ул һәрбер тешкә ябыштырып, махсус клейгә ябыштырып куялар. Бала теләсә дә сала алмый аны.
ул брекет тигизлете тишне. Улы кешеләрдә куябыз дип сөйләшәбез дә, әйме? Ул бит инде тешләр урыннан кузгала, ул яңадан катып каламы соң анда? Сөяк, яңа сөяк барлыкка килә. Мәсәлән, тишне күчерделәр, ди урыныннан күчерәләр. Һәм шул урынга сөяк ул 6 айда яңара дип әйтелгәндә, менә шулай күчергәндә. Брекет системаны барбыр 2-3 ел киергә кирәк инде, чөнки бер тишне генә түгел, анда бит казнаны, прикусны бөтенесен үзгәртергә кирәк, бер тишне генә түгел. Яхшы. Тешләрне брекет белән генә түгел, әле салынма пластинкалар белән дә, салынма капылар белән дә төзәтеп була. Менә авыр сорауга да килеп җиттек, иптәшләр. Бу сорауга җавап тапкан кешегә 2 балл бирелә. Üstten aska 9-нчы сан 7 хәрефтән торган сүз. Матурлык өчен тишкә ягыла торган махсус кара буяу. Бу элек бай хатын кызлар тидергәннәр шушы буяуны. Лак булган ул шундый махсус һәм әдәби әсәрләрдә очратырга мөмкин. Нәрсә дип атала икән менә шушы әйбер? Бүгенге көндә бөтен кешедә бит инде агартырга тырыша тишне, монда менә башка төрле булган кара төскә буяу. Кушма сүз бу. Калдырып торыйкмы әллә? Калдырып торыйк. Сулдан уңга 13-нчы сан 4 хәрефтән генә торган сүз. Аннан балалар да, олылар да курка. Лилия. Укол. Әйе, дөрес, укол. Кире әйләнеп кайтыйк инде хәзер. 9-нчы сан 7 хәрефтән матурлык өчен тишкә ягыла торган махсус кара буяу. Әйдәле безнең җанатарыбыз нәрсә икән инде сүз? Түгел беләм дип әйтә алмыйм, ләкин шундый сүз ишеткәнем бар. Туры килергә тиеш. Теш кара түгелме икән? Нәкъ шулай, теш кара. Дөрес. Теш кара. Кания кемгә бирәбез балны? Бу сүзгә 2 балл бирелә бит. Әйе. Ну безнең Лилия Наилевна үзе дә бик җитез, шуңа күрә егетләр безгә бүлеп бирик әле менә шулай буламы икән? Бүлеп. Икесенә дә берсәр бал. Яхшы. Бездән дә истәлеккә бер бүләк. Менә шундый MP3 җыентык, җырлар тыңларсың, яме кайткач. Рәхмәт яуыз. Солдан уңга 18-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Беренче теш пастасы кайсы илдә уйлап табылган? Мисыр түгелме? Дөрес җавап. Мисыр. Дөрес. Пемза һәм шәрәптән ясаганнар икән. Беренче теш пастасы 5000 ел элек мисырлылар тарафыннан ясала икән. Теш пастасын сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Мин гел абразивностена игътибар итәм. Ансы нәрсә зон? Менә тешне ашамас өчен, тешнең тышын ашамас өчен шул Ул шушы абразивность дигән әйбер. Ие, РДА дигән индекс ул, РДА дигән. Менә гел шуны укып торам мин. Йездән кимрәк алам мин гел. Мин химик составына карарга киңәш итәм пациентларга. Фтор бит төрле химик составта булырга мөмкин паста эчендә. Фтор аминофторид булып паста эчендә булырга тиеш. Чөнки аминофторид булса, ул эмальгә әйбәт үтеп керә һәм тешне ныгыта. Давам итәбез. Өстән аска 18-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Акыллы кыз йөрәк өчен. Нинди кыз күз өчен? Матур кыз. Дөрес, Илнас. Матур кыз күз өчен. Стоматологиядә эшләүчеләр һәр вакыт укып та торырга тиешләр, әйме? Чөнки заманы алга бара. Елына берничә мәртәбә. Берничә мәртәбә. Әйе. Хәтта бүтән илләргә дә укырга җибәрәләр. Менә соңгы мәртәбә Франция иленә барып кайттык. Бөтен дөнья стоматология выставкасына Кöln шәһәренә Германиягә барып кайттык. Анда да бөтен яңа технологияларны күреп кайтып, монда куллана башладык. Мен чиҗерләргә чыккан юк укырга. Казанда Чебоксар өлкәсенә күбесенчә үзебездә Казанда укырга бирим. Тормыш иптәшең кем булып эшли? Тормыш иптәше Шәфкать Ташы. Медицина хезмәт. Әйе. Медицина өлкәсендә инде. Тешләр белән тоже. Әйе. Яхшы. Минем дә бит тагын бер күчтәнәшем кала. Минем хезмәттәшем әзерләнеп килде. Җырларга. Марат. Рәхим итегез, әйдәгез, Марат. Күңелләргә сөю килгәч,
Yaşarsın deyip yazılar sayın Birge yürgen tau bitinden Oturttuk biz sifa koyun Kildik hizler jiller alıp Emin yanıp süyeydin Şulşı koyun töbündesin Min başkanı süyem dedim Ak koyun sin yaşa Karama sin bizge Yüreğin saf sinin Bürüşmesin küzge Ak koyun yaş koyun Sin ülme yaşasın Senin saf söyün Her yazda yaşarsın İlnaz G'aligi jir uchun 1 ball. Rahmat. Hem ikkigina so'rovga javob topasiz qoldi iпташлар. So'ldan o'ngga 21 son 6 harfdan turgan so'z Tatar xalq maqoli o'zi o'lsa-da tishi o'lmas. Oygiz biladir endi buni, chunki u baliqchi. Shurtan. Durust javob, Shurtan. Üstten osqa 19 son 5 harfdan turgan so'z. O'sha biroz kekraytib yasalgan biz ine. Irg'oq. Liliya durust javob. Irg'oq. Şulaydır biz barlıq so'rovlarga da javoblarni topdik, Allohga shukr. Kim ko'pmi ball to'pladi? Oygiz G'aliyev bugun 6 ball to'pladi topshiruvimizda. Ilnaz G'alimullin 9 ball to'pladi bugun. Ham Liliya Hafizova 15 ball to'plab jenguvchi sanaladi deb topildi. Hozir bo'laklar uchun aydagiz Oygizni chaqiraylik alqishlar bilan. Sinab qaraylik baxtingni. Qaysi songa tushar, shu sondagi bo'lak seniki. İki sonu, iki. Tatariston Yang'asir radio kompaniyasidan istalikka mana shunday fen turmush iпташыңа qaytib bo'lak etasan endi. Atime, anime, xotinima, bütün o'zimning bilgan do'stlarimga bek zo'r salom jiberaman. Rahmat Oygiz. Motor o'yin ko'rsatganing uchun, rahmat kelganing uchun. Bek zo'r rahmat. Ham kuchli alqishlar bilan Ilnozni chaqiramiz. Tatariston Yang'asir radio kompaniyasidan qatnashuvchimizga ko'chtanish bu qahva tegirmani istalikka. Rahmat Ilnoz. Salamni shulay o'qatganiga jiberam. Barliq meni bilgan kishilarga Mamad Sharno'ya zavulma jiberam. Bo'ldi. Salam baraqatga da. Rahmat. Rahmat Ilnoz. Ham topshiruvimizning jenguvchisi Liliya kuchli alqishlar bilan. Tatariston Yang'asir radio kompaniyasidan boshlatqich topshiruvining jenguvchisine bo'lak multivarka. Ham topshiriqning qoidalari bo'yicha jenguvchiga taqdim etilgan super o'yinda qatnashib qarash mumkinligi. Bizning ekranda berilajak Tatar xalq maqoli bir so'zigina uning ochiq bo'la qolganlari yopiq. 1 minut ichida haligi maqolni so'zin-so'zga aytib bera olsang, bu multivarkada seniki Tatariston Yang'asir radio kompaniyasining tub bo'lagi avtomobil. Seniki bo'lacak. Lekin yolg'ishsang, aytib bera olmasang, durust aytmasang, mashinada o'rinda qola, multivarkanda kiri o'rnina qo'yasi bo'la. Nishlaymiz? Benim ide multivarka как раз yo'q, mультиварканы g'ina olurman endi men.
Иң беренче сәламнарымны һәр хәлдә әнием белән әтиемә җибәрәсем килә, тормыш иптәшемә һәм кечкенә улым Булатикка. Сәламнарым күрше кызларыма җиткерәм, Гүзәлгә, Резидага, Ленага, без алар белән бик дус, бик якын яшибез. Һәм һәр хәлдә иң зур, иң ялкынлы, иң көчле сәламнарым минем эштәгеләремә, минем коллегаларыма, стоматологларга. Рәхмәт, Лилия. Рәхмәт матур уен күрсәткәнең өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, шуның белән башваткыч тапшыру ахырына да якынлашты. Бүген бездә яшь, талантлы, менә дигән теш табиблары булды. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, уңышлар сезгә. Ә без саулашабыз, киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз. Безнең белән бергә булыгыз.